Катнашучылар ижади бәйгегә җаваплы карый, чыгыш ясар алдыннан берничә тапкыр репетиция ясыйлар. Инде мероприятиеләрдә катнашу яшәртеп җибәрә берникадәр. Ихтияр кеше арта, кәефләр күтәрелә. Анастасия Усачева 85 яшьтә булса да, бер генә үзешчәннәр конкурсында калдырмый. Хатын-кыз шәһәрдәшләргә яхшы таныш, ул керәшеннәр җәмгыятенең активисты, җирле шагыйре. Мин бик канәгать тормышымнан, картайдым дип кул күшереп утыра алмыйм. Мин һаман да хәрәкәттә. Хәрәкәттә бәрәкәт. Лейси песня на просторе муниципаль бәйгесе быел 10-нчы тапкыр оештырыла. Аның кысаларында өлкән яшьтәгеләр генә чыгыш ясый. Ел саен катнашырга теләүчеләр саны арта. Мисал өчен оештыручылар быел 100дән артык гариза кабул иткәннәр. Җыр белән килдем монда. Җырларга яратам, җырлап йөрим клубларда, Альфада, Тукай библиотекасында, Дондырыжбы народовта җырлап йөрибез без. Безнең яшьтәге кешеләр, без инде теге илһамларыбыз инде югары дәрәҗәсенә җиткән, ләкин бу безгә һаман да алга таба яшәргә менә минем ансамбльгә 81-82 яшьлек кешеләр дә йөри. Олар да инде шушы фестивальләрне көтеп алалар, җырламыйча калсалар, аларның инде кәефләре бераз төшә, конечно. Шуңа күрә һәрберсендә катнаштырырга тырышабыз һәр елны. Пенсионерлар төрле номинацияләрдә чыгыш ясыйлар. Быел бәйгене ветераннар советы оешуына 40 ел тулуга да багышлыйлар. Иң уңышлы номерларны карарга теләүчеләрне 31 мартта бәйгенең финалында көтеп калалар. Ул халык иҗаты йортында көндезге 1дә узачак. Рушния Сибатова, Алмаз Кашаев, Булат Абделманов, НТР яңалыклары.